дуслар, мин Фәрит, һәм мин ярыш мәйданында. Бу мәйданда биючеләр көч сынаша. Хоп, хоп. Ник көләсең? Әллә матур беймим? Матур бейсің, шынлап. Ә нишә булайса көләсең? Бик оста булгач, үзең бейеп күрсәт. Риза. Бу бөтенләй башкача бей икән. Аңладым. Син минемчә беймисең икән. Синең биюең ничек атала? Ча-ча-ча, бу спорт биюнең бер төре. Шәп, без монда танышырга да онытып торабыз. Минем исемем Фәрит. Минем ни юк. Минем дә синең кебек биергә өйрәнәсем килә. Моның өчен нишләргә кирәк? Өйрәнергә. Ә ничек? Безне тренер Мирсат Максудович өйрәтә, әнә ул. Киттек. Сәнмесез, минем аның кебек биергә өйрәнәсем килә. Әйдә, өйрәтәм. Спорт бию бер үк вакытта сәнгать тә, спорт та. Биючеләр көйне бик яхшы тыя. Алар төз, матур гәүдәле, бию мускулларны ныгыта, чыдамлылыкны арттыра. Башка күп кенә спорт төрләреннән аермалы буларак, монда травма алу куркынычы зур түгел. Эй, бийбез дә бийбез, матур безнең киебез. Миңа лайклар куегыз. Бүгенгә ярыш мәйданы тәмам.